Әкренләп декабрь айының уртасына җитешәбез, дуслар. Бүгенге тапшыруны башлыйбыз. Экраннар алдына Зур Чиркли авылында гомер кичерүче мөхтәрәм милләттәшебез Куликова Равилә Айса кызын көтеп калабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Әлеге гомер бәйрәме белән аны ихлас күңелдән якыннары, әнисе Мөхсинә, кызлары Лилия, Дания, кияүләре Расим, Раил, оныклары Рамил, Алсу һәм Али кытлылар. Безнең якыныбыз 4 балалы гаиләдә икенче бала булып дөньяга аваз сала. Кечкенәдән үк бик акыллы, сабыр, тыйнак бала булып үсә. Ни әйткәнне тыңлап, кушкан эшне җиренә җиткереп үтәргә тырыша гел. Үсеп җиткәч, бу матур сыйфатлары олы тормышта да аңа кирәгә. Күркәм гаиләсендә ул уңган хуҗабикә, 2 баласына олы йөрәкле, йомшак күңелле ана була ала. Күркәм гомер кичерүләре әткәй белән 2007 елда юкка чыга. Кызганычка каршы әтиебез үлеп китә. Бүгенгесе көндә ул ялгыз яши, ләкин ялгыз ана хисләрен татымыйдыр дип өметләнәбез. Чөнки без Самарада яшәсәк тә аңа гел шалтыратып торабыз. Мөмкинлек чыккан сайын авылга кайтып, аның янында булырга тырышабыз. Кадерлебез, олы рәхмәт сиңа безгә бүләк иткән мәхәббәтең, кайгыртып яшәгән йокысыз төннәрең, борчулы көннәрең өчен. Авыр вакытларда да каушап калмыйча, үзеңнең акыллы, зирәк киңәшләрең аркасында гаиләбезнең җылы учагын саклап кала алганың өчен. Син безнең иң түзем, иң сабыр, иң кадерле кеше. Раббым гомерең кояштай озын булсын. Әле озак кына безгә әни дип дәшәргә мөмкинлек булсын. Кытлыбыз сине туган көнең белән, иң кадерле кеше, әнием. Ак карларда як бәхетләр телим, күп шатлыклар телим сиңа мин. Син бит әни назлы кояш кебек, яктыртасың безнең дөньяны. Син булганга йокылар да тыныч, көннәрем дә уза бик ямьле. Җылытасың безне назың белән. Син бит әни иң сөйкемле. Синең күзең ягымлы һәм нурлы, карашларың аңлар һәр кемне. Йылмаюлы карашларың белән син чыгасың безнең каршыга. Туган көнең белән котлар өчен мин үзем дә сиңа ашыгам. Котлы булсын туган көнең, әни. Сәламәтлек телик иң элек. Насыйп булсын яшәү тынычлыкта, күреп бездән хөрмәт, игелек. Рәхмәтләребез чиксез сиңа, әни. Синнән үрнәк алып яшибез. Гел рәхәттә яшә, сөенештә. Иң кадерле, якын кешебез. Кадерле Равилә апа, якыннарыгыз юллаган бар теләкләргә без дә ихластан кушылабыз һәм алдагы җырны бары сезгә багышлыйбыз. Karşıma yıllar öte, deyip aşıkıma yakınlar ve